Әғуду биллахи минеш-шейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhtaram Müslüman kardeşler, biz indi hazır Recep ayının soңгы көннәренә кердек. Bir iki генә көн калып бара, Recep айлары бетерге. Хаманнан соң башлана Шагбан айы. Шагбан айы үтү белән безнең керә шулай бит Рамазан айы. Шуңа күрә дә хәерле изге гамәлләр, нәфил намазлары, нәфил уразалары тотып калырга кирәк шушы айларда. Чөнки бу айларда кылган шул изгелекләрнең әҗер-саваплары бермә-бер артыграк, бермә-бер күбрәк. Muhtaram kardeşler, şulay ук менә бу Рәҗәп айында булган бер вакыйганы без инде сөйләп китмичә булмый. Ул да булса Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы. Ул безнең чәршәмбе көн булган иде. Аның киче булган иде, сишәмбе көнне кич белән була инде. Нинди вакыйга соң бу? Шуны без искә төшереп китик, без аны күбебез инде беләбез. Әмма шулай да muhtaram kardeşler, искә төшереп китергә кирәк. Исра һәм Мигъраҗ, muhtaram kardeşler, тәрҗемәсе аның Исра һәм күчеш дип атала, ә Мигъраҗ күтәрелү. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Аллаһы Тәгалә каршына күтәрелүе. Менә бездә бит мөселманнарда гел сорау бирәләр. Аллаһы Тәгаләне күргәнегез бармы соң сезнең? Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәне бармы соң берәр кемнең булса да? Без инде кай вакытта югалып калабыз. Әмма моңа дәлилләребез бик күп. Муса алейхиссәламның Аллаһ Тәгалә белән сөйләшүе. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Аллаһ Тәгалә белән сөйләшүе. Муса алейхиссәлам Аллаһ Тәгалә белән шушында сөйләшсә, җир йөзендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә, 7 кат күкне чыгып, аның хузурына үзе барып. Менә моның айырмасы бик зур. Чөнки ул бер хәл шулай бит җир йөзендә Муса алейхиссәлам Аллаһ Тәгалә белән сөйләште, әмма кемдер, ниндидер урысча әйтсәк скептиклар шулай бит инде моны аңлатырга тотыналар. Муса алейхиссәламның ут күрүендә аңлатырга тотыналар. Анда булган шундый үләннәр, ул үләннәргә ут кабып яна башлаган дип, ә Муса алейхиссәлам ут күреп бара. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшергә анда ут бар дип. Һәм башка аңлатмаларны күрсәтәләр. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күккә менүенә гыйльми бер нинди аңлатма юк. Гыйльми яктан аны аңлатып булмый. Әгәр дә мәсәлән бер аңлатма булса, монда бер аңлатма гына бар, гыйльми яктан инопланетяннар. Инопланетяннар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне урлаганнар, опытлар куйганнар, шулай бит, аңа операциялар ясаганнар, Җабраил фәрештәнең йөрәген чыгара шулай бит. Аңа операциялар ясаганнар. Аннан соң аңа биргәннәр ялган хәтер. Ложная память. Монда төшкәндә шулай дип сөйләгән. Шулай дип аны фәнни кешеләр аңлатырга мөмкиннәр. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде бер нинди фәнни яктан моны аңлатып булмый. Ә вакыйга ничек була? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Пәйгамбәрлек килгәннән соң 10-нчы елны бик күп авырлыклар кичерә. Ул һәм мөселманнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәхсән үзенә бик күп хәсрәт килә. Аның хатыны Хәдичә радиллаһу анха үлеп китә. Ә Хәдичә радиллаһу анха ул җир йөзендәге беренче мөселман кешесе. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ышанган, иман китергән беренче мөселман кешесе. Аны безгә шулай ук теге җиңел генә карарга кирәкми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе Җабраил фәрештәне күреп кайткач, ул каушап кала, нишлим икән ди. Шуннан соң Хәдичә анабыз тикшерү үткәрә башлый. Алып бара ул аны Варака ибн Науфал янына, бер монах янына шулай бит. Алып бара да менә ирем Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм шундый берләр күрә, нәрсә булыр икән ул ди. Ул аны тынычландыра, тынычланды. Аллаһ Тәгалә сине маскыл итмәс, синнән җүләр ясамас ди, син бик яхшы кеше ди. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, Хәдичә анабыз үзе беренче булып аңа иман китерә. Менә хәзер өйгә кайтыгыз да хатыныгызга берәр планыгызны сөйләгез әле үзегезнең. Мин космонавт булырга җыенам дисәгез, сезгә нәрсә? Хатыныгызны сөй сезгә? Всё ди, ышкынды бу ди, окончательно ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайтып мин пәйгамбәр дип әйткәч, Хәдичә анабыз әйтми бит. Аха, ирем ышкынды, алыштырырга кирәк моны ди. Ул аңа иман китерә, мөхтәрәм кардәшләр, ышана. Ул шундый зур ярдәм. Шуңа шушы иң беренче мөселман кешесе шушы җир йөзеннән, мөхтәрәм кардәшләр,
китеп бара, вафат була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аны бик ярата. Хәтта әле аның үлеменнән соң да бик кайгыра. Һаман сагына. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямне гомер буе яклаган Абу Талиб үлеп китә. Һәм шушы елны, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә, мөселманнарга бойкот игълан ителгән була. 3 ел буе аларга беркем бер нәрсә сатмый, беркем бер нәрсә алмый, аларга кияүгә кызларын бирмиләр, алардан кияүгә кызларын алмыйлар. Шул кадәр ачлык була ки, сахабалар сөйлиләр, без агач яфракларын ашап, агач кайрыларын ашый идек ди. Эшләребез катып бетә иде, тышка чыга алмый идек ди. Элек май сакланган бурдюкларны тышларын ялый идек ди, анда әзрәк май калмаган микән дип ди. Менә без монда утырабыз, мөхтәрәм кардәшләр, әйме? Мин карыйм, үземә дә кызгыдан карыйм, сезгә дә карыйм. Безнең гизләребез инде тулып чыккан ашаудан шулай бит. Без аң нәрсә икән белмибез. Агач яфрак ашауның нәрсә икән без белмибез, ачлыкның нәрсә икән белмибез без. Монда бер генә ач кеше дә юк монда. Бер генә ябык кеше дә юк монда. Әмма шуның кадәр авырлыклар кичергәннән соң Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер җиңеллек бирә. Ул да булса үз янына аны чакыра. Ягъни күргән шушы авырлыкларын, күргән хәсрәтләрен аның иң зур бер җиңеләйтү белән җиңеләйтә, ягъни аның белән шәхсән сөйләшергә карар кыла. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Мәккәдә Кәгъбәтулла янында Җагъфар белән Хәмзә радиллаһу анһума арасында йоклаган вакытта аның янына килә Җабраил фәрештә. Икенче бер риваятләргә караганда килә Җабраил фәрештә һәм Микаил, Исрафил фәрештәләр. Икенчесе бер юлы. Җабраил фәрештә килә дә, әйдә тор ди. Без китәбез ди. Зәмзәм янына алып барып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөрәген ачалар. Җабраил фәрештә йөрәген ача. Чыгара аннан, ала, Зәмзәм суында юа, алтын тазга салып, чистарта, аны хикмәт белән тутыра, шушы йөрәкне һәм кире урынына тыгып куя. Бу икенче тапкыр була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөрәге 2 тапкыр алына. Бу хыялый әйбер генә түгел. Габбас радиллаһу анһу, шулай ук аның улы Ибн Габбас радиллаһу анһу әйтәләр, без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөрәге турысында шрамны күргәнебез бар ди. Ягъни йөрәге киселгән шрамны күргәнебез бар ди. Өтеге әкият кенә түгел шулай. Әмма ул реаль рәвештә аның шушы киселгән изе була, йөрәге күкрәк турысында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне янына алып киләләр бер хайванны. Бурак дип аталган хайван. Ул хайван мулдан кичерәк, ишәктән зуррак була. Һәм бу хайванның йөреше күз күрем җире бер атлавы. Ягъни горизонтка кадәр менә күрсәк, шул бер адымда шуның кадәр араны атлый торган була шушы хайван. Һәм дә шушы хайванга атланып, алар баралар, мөхтәрәм кардәшләр, Иерусалимга. Баралар хәзерге без белгән Иерусалим шәһәренә. Ул атала Әл-Кудс дип, инде андагы мәчет Әл-Акса, отдаленные, ерактагы мәчет. Шунда барып, шушы хайванны бәйләп куялар һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Җабраил фәрештә тәкъдим итә сөт һәм тәкъдим итә хәмер, вино. Кайсын сайлап аласың ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сайлап ала сөтне. Җабраил алейһиссәлам әйтә, син сайлап алдың фитри әйберне ди. Табигый, естественный әйберне сайлап алдың син ди. Чөнки сөт ул табигый чисталык. Сөтне савабыз да ашыйбыз. Хәмер ул табигый әйбер түгел. Табигатьтә хәмер юк, аны эшләргә кирәк. Виноградтанмы, нәрсәдәнме шулай бит сыгып, әчетеп, тотып, аны эшләргә кирәк. Ул табигый әйбер түгел. Кеше шуның кадәр көч куя, хәрам әйберне ашар эчәр өчен. Шуның кадәр күп акча тота аны эчәр өчен. Винога күп акча китә. Шулай бит анда винолар бар. $5,000, $10,000. Кайбер кешеләр вино алып куялар, вложение денег. Эчмиләр дә. Алып куялар да, аннан соң бер 20-30 елдан аннан тагын сатып җибәрәләр. Кайбер кешеләр үзләренең подвалларында махсус винный погреб ясыйлар. Хәзер бай кешеләрнең подвалларында тора бильярд и бар. Кызык инде, мөхтәрәм кардәшләр, бу мәчетнең дә астында бильярд белән бар иде. Бу мәчетнең астында подвалда бильярд белән бар иде.
Ул табигый әйбер түгел. Без аны шуңа күрә чыгарып аттык та, хәзер анда табигый әйбер мөселманнар утыра намаз укыйлар. Шулай. Күпме кеше шуңа акча әрәм итә, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Җибраил алейһиссәлам әйтә, син табигый әйберне сайлап алдың ди, сөтне сайлап алдың ди. Менә без мөселманнарның дине ул табигый дин, фитри дин дип атала. Без бер нәрсәне дә үзгәртмичә, әйберне ничек бар шулай кабул итәбез. Аллаһ Тәгаләнең берлеген, диннең биргән бөтен хикмәтләрен, бөтен намазларын, шулай бит уразаларын ничек бар шулай кабул итәбез. Без аны үзебезгә яраклаштырмыйбыз. Фитри дин безнең мөхтәрәм кардәшләр. Һәм дә шушы урында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыта, имам булып бөтен пәйгамбәрләргә 2 рәкъәт намаз укыйлар. Менә монда мөхтәрәм кардәшләр, бик шулай ук бик зур хикмәт ята. Нинди хикмәт соң дигән вакытта, беренчедән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул калган пәйгамбәрләрнең дәвамчысы. Әгәр дә карасак, дини тарих буенча Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны аерым тоталар алар. Чөнки бөтенесе дә аңлашыла шулай бит. Бар Ибраһим алейһиссәлам, бар аның улы Исхак, бар Исхакның улы Яқуб, бар Яқубның 12 баласы, шулай бит. Анда Йосыф алейһиссәламнар, бар аларның балалары, алардан туган балалар, бар Муса алейһиссәлам, аннан туган балалар бар. Бер артлы туып киләләр пәйгамбәрләр. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул нәселгә карамый. Шулай бит. Гайса алейһиссәламның нәселеннән туган түгел ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә аны читләштерәләр. Бу ди ниндидер бу чит әйбер бу ди. Күрсәткән вакытта да шулай бит. Мәсәлән, христиан дине, яһуд дине, алар бер урында торса, ислам дине ул ничектер икенче дин. Бераз дикирак. Шулай бит, кыргыйрак дин. Гарәпләрнеке, бедуиннарныкы, ислам дине дигәч күз алдына килеп китә шулай бит. Дияләр җиргәне шулай бит инде, сарыклар көтүе, кылыч белән чавып бириләр, гарәпләр. Шул күз алдына килә шулай бит, ислам дине дигәч. Шулай күрсәтергә тырышалар. Әмма Исра һәм Миграҗ вакыйгасында без аңлыйбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул калган пәйгамбәрләрнең шушы бер муенсаның бер шулай бит мәрҗәне. Нәкъ шул алар белән бер рәттән тора алай гына түгел, әле аларга эшләрен тәмамлап, нокта куеп, аларга басып имам булып намаз укыта. Менә шушында мөхтәрәм кардәшләр, безнең өчен шулай ук бер ул вакыттагы мөселманнар өчен бигрәк тә бер аңлатма булып тора, мөхтәрәм кардәшләр. Шушы урыннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күтәрелә күккә. Сез әйтерсез, Гагарин да күктә булган диярсез, шулай бит. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул Гагарин кебек кенә күтәрелми. Беренче кат күк ул бу һава түгел ул. Менә без белгән һава түгел. Беренче кат күк менә ул без белгән йолдызлар. Беренче кат күк. Йолдызларга менә шушы без белгән йолдызлар ул беренче кат күк кенә әле. Шунда менгәч алардан сырыйлар. Анда бар сакчылар. Анда бар сакчылар. Менә бу хәзергедәге фантастик фильмнар, алар бөтенесе ислам диненнән списанный. Шулай бит, анда небесные врата, охранники, туда-сюда. Анда бар сакчылар, фәрештәләр. Җабраил фәрештә килеп җиткәч, аннан сыйлар, син кем диләр? Мен Җабраил алейһиссәлам ди. Синең белән кем ди? Минем белән Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Теге фәрештәләр нәрсә ди? Аны чакырдылармы соң ди? Пропуск бармы ди? Анда менергә. Җабраил алейһиссәлам әйтә, бар ди. Чакырдылар ди. Һәм үтәләр. Шушы беренче кат күктә, мөхтәрәм кардәшләр, Адам алейһиссәлам утыра. Адам алейһиссәлам белән күрешкәч, алар бер-берсенә сәлам бирәләр. Бу бик тарихи күрешү. Ни өчен дигәндә, Адам алейһиссәлам беренче пәйгамбер, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы пәйгамбер. Адам алейһиссәлам җир йөзенә беренче булып килсә дә, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы булып килә. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям шәфаәте белән бөтен кешеләргә хисап башлана. Адам алейһиссәламныкы белән түгел. Шул ук рәвешле, мөхтәрәм кардәшләр, алар күтәреләләр икенче күккә. Икенче кат күккә күтәреләләр. Икенче кат күктә дә була Яхья алейһиссәлам белән Гайса алейһиссәлам. Иисус. Яхья алейһиссәлам белән Гайса алейһиссәлам.
Яхия алейхиссалам кем ул? Яхия пәйгамбәр шулай. Хәзерге вакытта христиан динендә Яхия алейхиссаламга бик кечкенә урын бирелә. Аны пәйгамбәр буларак танымыйлар. Айса алейхиссалам зурак урында тора, шулай бит. Әмма икенче кат күктә алар бергә утыралар. Кем ул Яхия алейхиссалам? Иван Креститель. Менә бу рус телендәге Иван дигән исем ул Яхия дигән исемдән алынган. Шуңа күрә балага Иван дип кушсаң ярый икән, име? Мөселман исеме икән. Яхия алейхиссалам. Хуша күрмәгез тагын. Яхия галәп телендә, ивритта ул Иешуа дип атала. Аны инде әзерләп үзгәртсәң була Иван, шуннан килеп чыга Иван. Инглизчә ул Джон була инде. Аларда ул Джон була. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, Яхия алейхиссалам белән Гайса алейхиссалам икесе дә пәйгамбәр, икесе дә шушы бер кат күктә, икенче кат күктә утыралар. Алар да бер-берсен сәламлыйлар. Өченче кат күккә күтәреләләр, анда утыра Йосыф алейхиссалам. Йосыф пәйгамбәр. Дөртенче кат күктә Идрис алейхиссалам, Идрис пәйгамбәр. Бишенче кат күктә Харун пәйгамбәр алейхиссалам. Алтынчы кат күктә Муса алейхиссалам. Мөхтәрәм кардәшләр, алар үзләренең килүе буенча тәртип буенча утырмыйлар. Башта Адам алейхиссалам булырга тиеш, тәртип буенча булса, аннан соң Идрис алейхиссалам булырга тиеш, алай утырмыйлар. Аллаһ Тәгалә куйган тәртип белән утыралар. Нишләп алай? Аллаһу а'лам. Аллаһ Тәгалә үзе генә белүче. Һәм дә инде Муса алейхиссалам пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күргәч елап җибәрә. Инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ник елыйсың ди. Ул әйтә, менә шушы яшь кешенең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күрсәтә, шушы яшь кешенең кавымыннан җәннәткә керүчеләр күбрәк булыр минем кавымыма караганда ди. Ягъни миңа иярүче кешеләр арасыннан караганда, аңа иярүче кешеләр арасындагы кешеләр күбрәк җәннәткә керерләр ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте иң күп санлы өммәт һәм иң күп җәннәткә керүче өммәт булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр. Инде шулай ук 7нче кат күктә ул күрешә Ибраһим алейхиссалам белән. Үзенең атасы һәм Ибраһим алейхиссаламнан соң килгән бөтен пәйгамбәрләрнең атасы Ибраһим алейхиссалам белән күрешә. Менә шушы 7нче кат күктән соң Җабраил алейхиссалам әйтә, мин ди бара алмыйм ди, дальше ди. Мин ди бара алмыйм ди. Син инде үзең генә барырга тиеш ди. Әгәр дә мин үтсәм шушы чикне ди, 7нче кат күкне ди, мин утта яначакмын ди. Ут булып янып юкка чыгам ди. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе генә 7нче кат күкне чыгып китә. Ул Сидратул Мунтаха дигән җир. Предел крайнего лотоса. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, рус теленә шулай тәрҗемә ителә, әмма гарәп теленнән алай тәрҗемә ителми ул. Сидратул Мунтаха, ягъни монда бөтен әйбер бетә дигән сүз. Шушы урында. Монда бетә без белгән дөнья, без белгән кануннар, гравитация, анда притяжение, монда бетә бөтен әйбер бетә монда. Монда бетә атом, молекула, монда без белгән бернинди физик кануннарда юк. Шуңа күрә анда беркем чыга алмый. Анда чыга бары тик бер генә кеше. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм ул җир йөзен, галәмне тышкы яктан карый. Тышкы яктан карый. Менә әгәр дә без машина эчендә утырсак, без машинаны тышкы яктан күрә алмыйбыз. Шулай бит. Мәсәлән, кай вакытта машинада барасың, кондиционер, гур, бөтен әйбер бар, автомат, сүз ярасың. Ну, әйбәт машина инде, шулай бит. Чабасың, итәсең инде. Синдә бөтенесе килә. Тышка чыгып карасаң, син Матизда утырасың икән. Кызыл. Шулай бит. Бөтенесе синнән килә, тышкы яктан карагач. Эчке якта комфорт, әйбәт, музыка, всё нормально, бөтен әйбер шулай бит. Менә монда да шулай. Без дөньяның ички ягында, без дөньяның тышкы ягын күргәнебез юк. Ул ничек бит тышкы яктан? Күрсәк без акылдан языр юк, мөхтәрәм кардәшләр. Шушы галәмнең ничек идарә ителгәнен, яфракларның ничек шытканнарын, я булмаса яңгырның ничек яуганын күрсәк тә без акылдан языр идек. Чөнки без күрмәгән дөнья бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, җир йөзенә шушы яңгырның да һәрбер тамчысын бер фәрештә төшерә ди. Әгәр безнең күзләр ачылса хәзер монда, шулай бит, монда
һәрбер кешенең янында торган фәрештәләр күренә башлый. Монда шаккатабыз без. Без акылдан язабыз. Нәрсә соң бу дибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям дөньяны шулай бит ар ягын күрә һәм Аллаһы субханаһу ва тааля белән сөйләшә, аралаша. Аллаһы тааля белән сөйләшкән диалог, ул мөхтәрәм кардәшләрне, без аны көн сайын укыйбыз. Әт-тахият. Көн сайын шушы диалогны кабатлыйбыз без. Безгә бит английскийдан өйрәтәләр. Hello John, hello Peter, how are you? Fine and you? Шулай бит. Безгә диалог өйрәтәләр. Нинди генә гарәп телендә булсын английча, менә шушы Аллаһы тааля белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям арасында булган диалогны без көн сайын укыйбыз. Әт-тахияту лиллаһи ва салавату ва таййибат. Ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһ тааля белән күрешкәч. Ягъни Аллаһы тааляга мактаулар булсын. Һәм бөтен салаватлар, бөтен хәмд сәнәләр булсын ди. Ассаламу алейка айюхан наби ва рахматуллаһи ва баракатуһ ди. Аллаһ тааля әйтә. Аллаһның илчесе, сиңа да сәлам булсын һәм Аллаһ тааляның бәрәкәте, рәхмәтләре булсын ди. Ассаламу алейна ва аля гибадиллаһи салихин ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Безгә сәлам булсын һәм шулай ук иман китергән һәрбер яхшы кешегә, иманлы кешегә сәлам булсын ди. Һәм фәрештәләр әйтәләр: Ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан габдуһу ва расулуһ ди. Аллаһы таалядан башка таныйбыз ки, табынырга лаеклы зат юк, һәм Мөхәммәд аның илчесе, аның пәйгамбәре. Менә шушы күрешүне без мөхтәрәм кардәшләр көн сайын намазыбызда кабатлыйбыз. Шуңа күрә Исра һәм Мигъраҗ ул безнең өчен мөһимме соң дигән вакытта, әлбәттә аның мөһимлеген әйтеп бетереп булмый. Мөхтәрәм кардәшләр, шушы бер вагазда генә. Инде рус теленә дә күчеп алабыз. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, у нас идет месяц Раджаб, но осталось всего 2 дня. В конце месяца Раджаб, 20, у нас произошло событие, которое имеет очень важную роль в исламе. Почему? Потому что это чудо из чудес, в которые мы верить обязаны. Во-первых, это чудо посланника Аллаха, пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва сәллям. Потому что мы знаем, что у каждого пророка были свои чудеса. Это чудо пророка, саллаллаху алейхи ва сәллям. Это чудо, во-первых, оно никак не объясняется, а во-вторых, является для нас испытанием. Потому что есть некоторые люди, которые не хотят верить в это. А вера в чудеса – это, дорогие друзья, наша обязанность. И никак другим способом мы это объяснить не можем. Это вознесение пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва сәллям, через 7-е небо к пределу крайнего лотоса, к Аллаху субханаху ва тааля. Дорогие друзья, это очень важное событие еще в том смысле, что когда пророк, саллаллаху алейхи ва сәллям, побывав, скажем так, у Аллаха субханаху ва тааля, вернулся, сразу же те, которые не верили в него, мушрики, сказали: Мухаммад, саллаллаху алейхи ва сәллям, сошел с ума окончательно. Раньше он говорил, что к нему приходит ангел, а сейчас он говорит, что сам побывал у Аллаха. Это уже все, это уже сумасшествие. И те слабые верующие мусульмане, которые тогда приняли ислам, начали сомневаться и вышли из ислама. И тогда люди сразу же побежали к Абу Бакру ас-Сиддику и сказали, они знали, что Абу Бакр, рады Аллаху анху, ближайший друг пророка, саллаллаху алейхи ва сәллям. Пришли к нему и сказали: твой друг сошел с ума, он говорит, что был у Аллаха сегодня ночью. Абу Бакр, рады Аллаху анху, говорит: и что, говорит, в этом удивительного? Я верю, что каждый день к нему приходит ангел, а разве сложно поверить, что он хотя бы раз побывал сам там? Это, говорит, еще проще, это еще легче. И поэтому Абу Бакра, рады Аллаху анху, прозвали ас-Сиддик. Ас-Сиддик, то есть это тот, который признал пророчество, саллаллаху алейхи ва сәллям, и не сомневался в этом. Дорогие друзья, вот так же мы должны относиться к событию Аль-Исра ва Аль-Ми'раджа. Когда нам об этом говорят, мы должны говорить: садака Расулуллах. Правдив был Расулуллах, саллаллаху алейхи ва сәллям.
Аллах Субханаху ва Тааля действительно вознес его к себе. Дорогие друзья, действительно, я вот на татарском языке рассказал, как это чудо происходило. Я не буду задерживаться на этом месте, потому что вы все знаете уже, как это происходило поэтапно. Я расскажу только, что видел пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда вознесся к Аллаху Субханаху ва Тааля. Когда он еще был на подходе к Иерусалиму, первый наш урок, который мы извлекаем, почему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вознесся именно почему не из Мекки? Почему прямо там, Каабатулла, сверху Каабатулла лифт, садишься и поднимаешься? Зачем эти манипуляции? Сначала в Иерусалим, потом подняться с Иерусалима. Это говорит о том, что Иерусалим, дорогие друзья, стоит у нас. Далеко не на последнем месте. Об Иерусалиме мы сейчас не думаем совсем. Мы не следим за новостями, которые происходят там сейчас. Сейчас эта тема у нас как будто вообще забылась. А Иерусалим – это наша третья святыня. Мы все говорим о Мекке, Медине, и забыли о третьей нашей святыне – это Иерусалим, Аль-Кудс, и мечеть Аль-Акса, Аль-Масджид Аль-Акса. Дорогие друзья, даже предпринимаются шаги, чтобы мы путали мечеть Аль-Акса. Когда вот, например, шамаили делают, там вообще другую мечеть представляют, не Аль-Акса. Чтобы мы забыли даже изображение Аль-Акса и не думали, не вспоминали о нем, потому что мечеть Аль-Акса хотят разрушить. Хотят разрушить и на его месте построить храм Соломона, Сулеймана алейхиссалям. Где у этого храма сейчас сохранилась только одна стена, которая называется Стена Плача. Как раз туда паломники, то есть иудеи, делают паломничество. Аль-Акса мешает этому. А разрушать нельзя. Во-первых, ЮНЕСКО. Во-вторых, 1,5 миллиарда мусульман, которые ценят Иерусалим. Даже были попытки разрыхлить фундамент Аль-Акса, чтобы он сам разрушился. ЮНЕСКО категорически выступила против этого и даже подкидывали покойников рядом с Аль-Акса, чтобы сказать, мол, там захоронены иудеи, и это место не считается исламским как бы. Даже подкидывали покойников туда. Вот недавно вот осудили этот факт. И поэтому Иерусалим, дорогие друзья, он не должен забываться. Аллах Тааля подчеркнул это место именно вот этим событием. Событием Аль-Исра валь-Ми'раджа. Когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, летел над Египтом, он почувствовал приятный запах. И когда он спросил, что это за запах, Джабраил алейхиссалям сказал, это запах Машитат. Кто такая Машитат? Машитат – это служанка фараона. Когда она расчесывала волосы жене фараона, или по другой версии дочери фараона, она уронила расческу. И когда поднимала, сказала бисмилля. Услышав это, жена спросила, ты что за слово бисмилля? Мы и не знаем этого. Она сказала, что она верит в единого Аллаха. Как так? Ведь Аллах фараон. Ее привели к фараону, и она сказала, я мусульманка. Я верю в единого Аллаха. Тогда взяли большой котел, вскипятили там масло, и у нее было много детей. И по одному ребенку привозили туда и говорили, если ты не откажешь Бога, мы твоего ребенка бросим в котел. Она говорит, нет, не откажусь. Бросили. Только кости всплыли. Все, сразу же. Ребенок сгорел. Принесли второго ребенка. Она стояла до конца. И когда принесли последнего, она подумала, а может, говорит, действительно отказаться так, на словах, чтобы спасти хотя бы последнего. И тут Аллах Тааля показал ее место в раю, показал места детей в раю. И она сказала, все, бросайте. Бросили ребенка, и ее туда же потом уже бросили. Вот этот запах, как приятно, исходил от нее, от ее веры, которую она сохранила до конца, даже не испугавшись такого наказания, такого тирана, как фараон. Также, дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи ва саллям увидел реки Нил и Ефрат.
действительно между Нилом и Ефратом находятся религиозные цивилизации. Все мировые религии, все истоки ведут именно с этого места. И все события мировые происходят именно в этом месте. Вы спросите, почему постоянно война? То в Сирии, то там, то в Израиле, то в Палестине, то там, еще где-то. Потому что это между Нилом и Ефратом. Вы думаете, люди сейчас борются за территории? Вы думаете, люди борются за нефть, газ, золото, серебро? Почему тогда они ведутся войны за Аляску, за Сибирь? Там этого больше? Эти места, они всегда притягивают взгляды любой религиозной конфессии. А все мировые державы, они либо мусульмане, либо христиане, либо иудеи, которые имеют вес в мире, принадлежат вот этим трем конфессиям. И постоянно за это место ведутся войны на протяжении многих-многих лет, до сегодняшнего дня, за сферу влияния. И Аллах Тааля показал пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, вот оно, это место. Заветное место. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, увидел Бейтуль Ма'мур, то есть над Каабатуллах есть такое же сооружение, только на небесах. Называется Бейтуль Ма'мур. Там делают таваф ангелы. Внизу люди, наверху ангелы. Каждый день таваф делает там 70 тысяч ангелов. Каждый день. И ни один ангел не делает таваф по 2 раза. То есть 70 тысяч ангелов сделали таваф, ушли и больше не возвращаются. На следующий день опять 70 тысяч ангелов. Посчитать даже трудно, сколько ангелов вообще. И сколько Аллах Тааля их сотворяет каждый день. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел, естественно, рай и ад. Потому что сам пророк, саллаллаху алейхи, не только с Аллахом Тааля общался, но увидел то место, где окажутся люди, рай и ад. Он видел людей в разных положениях. Например, видел людей, которые сеяли урожай, убирали, потом обратно приходили и обратно убирали. И пророк, саллаллаху алейхи, спросил, кто эти люди. Джабраил алейхиссалям сказал, это мученики, шахиды, которые на пути Аллаха не пожалели себя, и поэтому Аллах Тааля воздаст им до 700 раз. То есть они постоянно будут получать саваб. Ну, естественно, дорогие друзья, сейчас скажете, ага, вот мученики, опять вот Ильнар Хазрят там говорит. Сейчас, дорогие друзья, это совсем по-другому понимается это слово, так ведь? Естественно, это значит стараться на пути Аллаха Субханаху ва Тааля, знаниями, своим имуществом, в современном мире, так скажем, дахватом, своим красивым поведением, потому что это старание, оно гораздо сложнее, чем выйти на поле боя и умереть за один день. Это гораздо сложнее, прожить таким образом свою жизнь. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, назвал это большим джихадом. То есть, когда ты сражаешься именно со своим нафсом. Это гораздо сложнее. Те, которые выбирают легкий путь, это, конечно же, гораздо легче. Вышел, и все, нет тебя. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, увидел людей, которые разбивали себе головы. Голова заживала и обратно разбивали. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил, кто эти люди. И они сказали, Джабраил алейхи сказал, это те, которые не читали намаз. Вот в этом мире люди не читают намаз, думают, там будет легко. Ладно, как-нибудь там рассчитаемся, да? Им дадут камни и скажут, начинайте. Давайте, все, поехали. Они начинают разбивать себе голову, голова заживает и обратно. Почему? Потому что в этом мире они не делали саджде. Своими головами они не делали саджде. И на том свете будут делать саджде на камне. Также, дорогие друзья, там были люди, которые глотали камни, сами были закованы в цепях и глотали камни. И животы у них были полны камней. Кто эти люди? Это те, которые не давали садак. Поэтому я вас предупреждал давать садаха, да, правильно? Каждый раз я вам говорил давать садаха. Вот так будет, если не будете давать, правильно? Были
перед которыми были хорошее мясо и мясо вонючее, зловонное. И люди, даже если у них было хорошее мясо, брали зловонное, вонючее мясо и кушали его. И тогда пророк саллаллаху алейхи спросил, кто эти и почему они так делают? Пророк сказал, эти люди делают зина. То есть у них есть жена халяль, чистая, а они еще ищут где-то на стороне любовь, то есть берут вонючее что-то, плохое. И поэтому они на том свете будут наказываться. Также, дорогие друзья, были люди, которые купались в реке крови и ели камни. Это те, которые занимались ростовщичеством, ребят, процентами. Реки крови, это можно сказать даже слезы тех, которым они давали деньги под проценты. А камни это то, что они собирали у себя из этих денег. Также, дорогие друзья, были люди, у которых были железные ногти, длинные железные ногти. И они царапали свое лицо этими ногтями. И тогда пророк саллаллаху алейхи сказал, кто эти люди? Джабраил сказал, это люди, которые говорили гайбат, сплетни, и клевету наводили на других людей. И таким образом они наказывают сами себя. Вот так вот, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, увидел состояние разных людей. И вот в этот месяц Раджаб я рекомендую взять эту историю Исра и Ми'радж и прочитать ее от начала до конца. Это лишь те моменты, которые мы упомянули здесь. Маленькие моменты. Уже, мне кажется, я сам читываю это все. И каждый раз открываю для себя что-то новое, что-то интересное. И каждый раз вера начинает забывать об этих вещах, помнить. Еще раз повторяю, это лишь малая часть, с чем столкнулся пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.